Кухня енді осы шықаты зұрғына. Бұяғы туалетный орын енді ванналар бар. Бүтінісі жетіш. Бүтінісі бар, ванналарда да. Әйбет шықаты ішленген. Ғымырға бұлай көрген жоқ емінді ерақат дүнжаны. Суғыш шырында туған. Бар ғымыры тыңғысыз қызметте өткен. 88 яшьлек Минниса апа Бәдретдинова безне зур сөйініш белән яңа фатирының бүлмәләре белән якыннан таныштырды. Моңа кадәр Минниса Габдулла кызы югары Яркәйнең механизатор урамындагы 2 катлы, бер уңайлыклары булмаган 8 фатирлы иске йортта яшәгән. Анда 18 ел гомер кичергән. Шулхаты авыр булды анда яшәү миңа. Тегеннән дә җимерелә торбалар, моннан да агып чыга, ванналар куеп, пишләрен сүтеп, бер үзем 3 мишие, бер пише калды, шуларны сүтә. Шулай ныгытып яшәргә тырыштык инде, күп җиллар тордык шунда иске өйдә интегеп. Агымдагы елның гыйнвар азагында Хөдәйбердин урамының 3 катлы, 36 фатирлы яңа йортка күчү бәхетенә ирешкән. Шатлыклы вакыйгага ул бүген дә сөйнеп бетә алмый. Шушында рәхәтләнеп яшибез инде, киләләр, карайлар балалар, бөтенесен нәрсә кирәк, инәкәй дип кенә торалар. Җылы, якты, шушы хәтле рәхәт. Монда өйдә яшәгән юк улым. Сөйнеп бетә алмыйбыз. Шул ук йортта яшәүче Лүзә Уалиева бүген якты, җылы, иң мөһиме бөтен уңайлыклар тудырылган яңа фатирда яшәвенә бик шат. Шушылай бик яклы, бик матур итеп сөйнеп күчтек. Шушылай тормыш иптәшем белән, балаларыбыз белән яшәп ятабыз. Балаларыбыз һаман читкә чыгып киттеләр инде, конечно. Тормыш иптәшем белән 2 калдык инде. 2 бүлмәле квартира, спальнялары бар, залы бар, кухнясы и санузел бүлмәләре бар инде. Шулай бик күңел итеп яшибез. Районда гражданнарына авариялы торактан күчерү программасы уңышлы эшли. Узган елны 4 авария хәлендәге күп фатирлы йорттан 105 кеше 35 фатирга күчерелгән. Агымдагы елда Октябрьнең 50 еллыгы урамының 18-нче һәм Совет урамының 24-нче санлы адреслары буенча күп фатирлы өр-яңа йортлар төзелде. Бүген йортлар тулысы белән яңа хуҗаларын кабул итәргә әзер. Шушы көннәрдә җимерелеп баручы йортларда гомер кичерүче Куйбышев урамының 108-нче, Шевереваның 45-нче, Коммунистик урамының 108-нче йортларыннан 32 гаилә кулларына яңа фатир ачкычларын алып, өй түләрен үткәрү бәхетенә ия булачак. Айгөл Малаянова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.